Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вә салату вә саламу аля нәбиина Мухаммадин вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Я Раббым Аллаһ, ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан әйлә, Раббым. Я Раббым Аллаһ, мәчеткә атлаган адымнарыбызны, биргән хәер-садакаларыбызны, сөйләгән-тыңлаган вәгазь-хөтбәләребезне, укыган фарыз-сөннәт намазларыбызны, Я Раббым Аллаһ, кылган рукугъ-сәҗдәләребезне, әйткән тәсбих-зикерләребезне кабуллардан әйләп, Я Раббым, шуларның әҗер-савапларын кыямәт көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә, Синең мәгъфиратыңда, җәннәтеңдә күрергә һәрберебезгә насыйп ит, Я Раббым. Я Раббым Аллаһ, шулай ук хасил булган әҗер-савапларын шушы дөньяда, сәламәтлекләребездә, Байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала-оныкларыбызда һәрберебезгә күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, укылган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер-савапларын мәрхүм-мәрхүмәләребезнең, кемнәр бездән дога өмет итеп яталар, һәрберселәренең рух шәефләренә ирештер, я Раббым. Аларның каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит, Синең мәгъфиратыңа ирешеп, аларга иң олы җәннәтләрне, Фирдәүс җәннәтләрен насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, безгә исәннәргә, һәрберебезгә Коръәни Кәрим буенча яшәргә насыйп ит, я Раббым. Тормышларыбызга, гаиләләребезгә кертергә җиңеләйт, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, һәрберебезгә хәләлне эшләп, харамнан тыелып, хакыйкый мөэмин-мөселман булып яшәргә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, илләребезгә тынычлык, җитәкчеләребезгә зиһен, хикмәт насыйп ит, я Раббым. Гаиләләребезгә өлфәт һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфик һәм һидаять насыйп ит, Раббым. Я Раббым Аллаһ, без Синнән генә сорыйбыз, Сиңа гына ялварабыз, Сиңа гына дога кылабыз, я Раббым. Кылган догаларыбызны кабул ит, Син бит догаларны кабул итүче. Һәрберебезнең гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, я Раббым, Син бит гөнаһларны, хаталарны гафу итүче. Аллаһуммә инна нәсьәлүкәл һүдә вәт-тука вәл-гафафә вәл-гинә. Раббана атина фид дунья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабән-нар бирахмәтикә йа архамәр рахимин. Аллаһ теләп кабул.